Исәнмесез, хәерле кичләр, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда җырлы бүләк тапшыруы. Тапшыруны бүген мин, Диләрә Җаббарова алып барам. Һәм безгә килеп ирешкән хатларны укуга күчәбез. Теләчедә яшәүче Галиуллина Гөлфирә Мөхәммәддин кызын туган көне белән котлыйбыз. Аңа 10 февральдә 53 яшь тула. Безнең өчен иң яраткан кадерле кешебез, сеңлебез Гөлфирә. Син өчен күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, улы җанлы, ягымлы туганыбыз. Без сине ихтирам итәбез һәм яратабыз. Киләчәктә сине саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел кирлеге ташламасын. Безгә, туганнарыңа җылылык бирә торган кайнар йөрәгеңә тагында көч-куәт өстәлсен. Илсур белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тигезлектә картаерга насыйп булсын. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен. Балаларыңның игелеген күреп, озак яшә. Без икәү бит, ике кыз туган. Озак типсен безнең йөрәкләр. Юлдаш булсын иде сиңа сеңлем, без теләгән изге теләкләр. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Салкын карлы кышта тусаң да син, яз кояшы һәр чак күңелеңдә. Һәр вакытта йөзең көләч булсын, балкып яшә гомергә. Туган көнең котлы булсын, бергә бик рәхәт. Кылган изгелекләреңә сеңлем сиңа мең рәхмәт. Алгы көннәрдә дә бәхетегез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. 53 дип уфтанма син, хикмәт яшьтә түгел, яшәүдә. Таза, тыныч тормыш телибез без, сиңа алга таба яшәүдә. Иң изге теләкләр белән апайың Нурзия, җизнәң Илһам, Ирек, Алия гаиләсе. Бу теләкләргә Туктарда яшәүче әти белән әни дә кушыла.
тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. 6 февраль көнне безнең кызыбыз, тормыш иптәшем, кадерле әниебез һәм апабыз Абубакирова Ройлә Габделәхәт кызының 55 яшьлек юбилее дип башланып китә безнең алдагы хатыбыз. Котлы булсын әни юбилеяң, 55 яшь тулган көнең. Бәхет шатлыкларда үтсен алдагы һәрбер көнең. Кышның салкын иртәсендә тусаң да, синең күңелең чиста ап-ак кар кебек, улы йөрәкле, ярдәмчел, тырыш һәм игелекле. Синең дөньяга карашың чиста, ярата һәм яраттыра беләсең, таләпчән, ләкин кырыс түгел. Сиңа каян килгәндер үзеңә тарту кеше. Балаларың әнием дип изгәләнеп торалар. Син техникум тамамлап, Әллүки балалар бакчасында инде 35 ел тәрбияче булып хезмәт куясың. Коллектив белән дустанә мөнәсәбәттә әти-әниләр ихтирам итәләр. Балалар үзеңне бик нык яраталар. Үзең дә аларны яратасың. Эшкә яратып барасың, сөенеп эштән кайтасың. Бу үзе зур бәхет түгелмени? Әни, син балаларыңа аналарча тәрбия бирәсең, укытасың, укыттың. Намуслы, гадел, чиста пөхтә булырга, юк-барны күрмәскә, көнләшмәскә, үз тырышлыгың белән булдырып хезмәт итәргә өйрәттең. Әти-әниеңә мәрхәмәтле, ярдәмчел, тормыш иптәшеңә яхшы хатын, балаларыңа яраткан ана, энеләреңә киңәшче, булышчы һәм ярдәмчел апа син әни. Әни, без сине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез, синең белән горурланабыз. Чөнки син барысына да өлгерәсең. Эштән кайтып зарланмыйсың, арыганлыкны сиздермисең, ине тәртиптә тотасың, бәйлисең, тәмле ризыклар пешерәсең. Син үстергән гөлләр ине ямьләндереп, нур биреп торалар. Туган көнең белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз бүген сине без. Әни, син безнең йортыбызның җылы якты кояшы, безне җыеп җылытучы, дөрләп торган учагы. Сокланабыз әни сиңа, ничек өлгерәсең барысына. Сәламәтлек бирсен Ходай шушы хезмәтләрең хакына. Нур бөркелә и ишеннән, барда тәртип урында. Тәмле ризык пешерәсең, безне каршы алырга. Бигрәк уңган безнең әни, күзләр тия күрмәсен, матур итеп гөрләп яшә, үкенешкә калмасын. Син бит әни, безнең өчен бер генә, берәү генә, алда гомер бар әле дип, яшик гөрләшеп кенә. Бүгенге көн барда әйбәт, күзләр генә тимәсен, йөзләреңдә якты нурлар бер кайчан да сүнмәсен. Яз җитүгә ишек алды аллы-гөлле чәчәкләргә күмелә. Өй буенда зәңгәр күзле мәтрүшкәләр сәлам биреп утыра. Бакчадагы яшелчәләр ни арада өлгерә, мине эздеп кызыктырып утыра. Озын гомер бирсен Ходай дибез, кояш бирсен яктылык, балаларың, оныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Кызганма син әни үткән елларыңны, яшәү җирдә үзе зур бәхет. Юбилеяң белән котлап сине, сәламәт бул дибез һәр вакыт. Сиңа саулык, сәламәтлек, тыныч бәхетле картлык теләп әти-әниең, тормыш иптәшең Шәкүр, улларың Булат, Марат, киленең Эльвира, оныгың Регина, энеләрең Рамил, Ринат һәм аларның гаиләләре. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы
aydan miken, elle quyoshtanmı? Ko'zlaringga tushgan yoqtilar. Bolam deyib suyib bir qarasam, butun dunyo gider yoqtirib. Bolam deyib suyib bir qarasam, butun dunyo gider yoqtirib. Yıraklarda senden yaşasam da, yüreğimde her gün seni benim. Bu jırımını sana bağışladım. Merhametli gaziz seniyim. Bu jırımını sana bağışladım. Merhametli gaziz seniyim. Merhametli gaziz seniyim. Алдағы құтлауыбыз шулай ук Райлә ханыма адресланган. Байлар сабасында яшәүче Абубакирова Райлә Габдиләхәт кызына 55 яшь. Апайыбызны юбилее белән котлыйбыз. Кадерле апайыбыз, чын күңелдән сине юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Сиңа менә 55 яшь. Азмы, күпме, мөһим түгел. Туган көнгә бүләк итеп, сәламәтлек тели күңел. Һәм дә килеп, шуңа истәп, бала хәсрәтен бирмәсен. Борчу, кайгы, күз яшьләре сезнең ишектән кермәсен. Яшә әле син озак итеп. Шатлык чәчеп тирә юнгә, бездән теләк тик бер булсын. Ак юл телик килер көнгә. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел булганың өчен сине бик тә яратабыз. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, улы йөрәкле булып кал. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Кара болытлар йөзмәсен, йортыңа бәлә каза кермәсен. Гөрләшеп, тынычлыкта, муллыкта балаларыңның игелеген күреп, оныкларга куанып, шәкүр җизни белән рәхәт тормышта яшәвегезне телибез. Төпле, акыллы киңәшләрең белән безгә һәр даим ярдәм итеп торасың. Киләчәктә дә туганлык җепләрен өзмичә, бергә озак еллар яшәргә язсын. Киң күңелле һәм шәфкатьле булуың белән дә аерылып торасың бит син. Кадерле Райлә апайыбыз. Изгелекләр уңы белән кайтсын, җавап булып кылган эшеңә. Борчу хәсрәт сине урап үтсен, кермәсеннәр хәтта төшеңә. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар бергәләшеп гомер итәргә. Тагын әле озак еллар бергә яшик шулай. Апайыбыз дию бәхетеннән аермасын безне Ходай. Тормыш гүзәл, яшәү бәхет, белсәң генә кадерен. Югалтма бәхет шатлыкның сиңа килгән кадәрен. Гомерләрнең кадерен белеп кенә яшә әле җирдә куанып. Сәламәт бул, борчу хәсрәт күрмә, киләчәгең торсын нурланып. Иң изге теләкләр белән
Әниебез Әнвәрәм, энеләрең Рамил белән Лилиям, Ринат белән Ләйсән, балаларыбыз Салават белән Гөлчәчәк, Ралиям, Инсаф, Самир, Закир. Türlü yıl fasılı bizning yoqda, kuzi, qishi, yozi jeylari. Har faslda har kun bayram bo'la, kunlarning bir tug'an kunlari. Yaqinimning tug'an kuni bugun, u baxtli rohat yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin. Yaqinimning tug'an kuni bugun, u baxtli rohat yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin. Yıllaşıp keldik senin yanıga, bayram bo'lsin ali aydali. Bik ko'ngilli bugun bizning joniga, birgalashib deyib aylanib. Yaqinimning tug'an kuni bugun, u baxtli rohat yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin. Yaqinimning tug'an kuni bugun, u baxtli rohat yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin. Uzun bo'lsin edi bizning umr, tinchlikda o'tsin kunlari. Bayram etib kunni har bir yilda, qarshilik biz tug'an kunlarni. Yaqinimning tug'an kuni bugun, u baxtli rohat yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin. Yaqinimning tug'an kuni bugun, u baxtli rohat yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin. Yaqinimning tug'an kuni bugun, u baxtli rohat yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin. Yaqinimning tug'an kuni bugun, u baxtli rohat yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin, qayg'urmasin umr o'tadi, qadrlarini bilib yashasin, qadrlarini bilib yashasin. Hürmetli televizor qarawçılar, jırlı бүләк тапшыруы алга таба дәвам итә. Байлар сабасында гомер итүче әтиебез Ибатуллин Вафи Ибатулла улын 85 яшь тулган көне белән котлыйбыз. Кадерле әтиебез, син өчен күңелдән туган көнең белән тәбриклибез. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, рәхәтләргә һәм рәхмәтләргә төренеп, хәвеф хәтәрсез имин тормышта әниебез
Жүәйрә белән алдагы көннәрдә дә һәр якты көнгә сөенеп, безгә олы терәк булып, тигезлектә яшәргә язсын. Туган көнең котлы булсын, әти. Шатлан, куан, елмай көл. Җирдә яшәү зур бәхет ул. Яшәүеңнең кадерен бел. Жан рәхәте бирсен сиңа Ходай. Тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар. Бергә гомер итәргә. Әти, сиңа булган рәхмәтләребез иксез шиксез. Син безнең өчен иң кадерле, изге, ягымлы, тырыш кеше. Киңәшчебез, ярдәмчебез, таянычыбыз, шатлыгыбыз булып яшисең. Син булганда гына без үзебезне бәхетле итеп тоябыз. Синең нык җилкәңне, төпле киңәшләреңне, әтиләрчә кайгыртуыңны тоеп яшәү бик рәхәт. Үткән елларыңа карамыйча, озак яшә әти кешеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син. Рәхмәт яусын барысы өчендә. Сабыр да син, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткәең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен олы бер терәк, сау сәламәт, озын гомер кичер. Син бит әле безгә бик кирәк. Кадерле әтиебез, тормыш сынауларына бирешмичә, сәламәт булып, тынычлыкта, муллыкта яшә. Безнең игелекләрне генә күрергә насыйп булсын сиңа. Әниебез белән 57 ел янган гаилә учагын сүндермичә, пар канатларыгызны тигез кагып, кадерле кешеләр булып, безнең игелекләрне күреп, онык-оныкчыкларга куанып яшәгез. Һәр туар таң сезгә бары тик шатлыклар гына алып килсен. Иң изге теләкләр белән кызларың, кияүләрең, онык-оныкчыкларың, бу теләкләргә барлык туганнарың һәм кода-кодагыйларың да кушыла. Әткәйле йорт. Әткәйле йорт, атлы йорт, төзек ипле маллы йорт. Әткәйле йорт, кунакчыл йорт, бишекле йорт, балалы йорт. Әткәйле йорт, җанлы йорт, учагында сүнмәс ут. Арбалы йорт, чалгылы йорт, бу йорттан һич китмәс кот. Гырып гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тарьяны моңлы җырлы йорт. Гырып гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тарьяны моңлы җырлы йорт. Тупсан каршы алган, табынлы йорт, туганчылы йорт, фатихасын биреп калган, бисмиллахлы газиз йорт. Горф гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, курайлы йорт, тарьяны моңлы җырлы йорт. Горф гадәтен саклаган, нигезле йорт, нурлы
Talyan mımlı şırlıyıt Алдагы хатыбызга күчәбез. Исәнмесез? Саба телерадио компаниясында эшләүче дусларыбыз. Сезгә хат язуыбызның сәбәбе 5 февраль көнне безнең кадерле әниебезгә Миннемуллина Мәгъсүмә Хайрулла кызына 90 яшь тулды. Әни Күкмара районы Кайынсар авылында туа һәм шунда гомер итә. Гаиләдә 2 малайга бер кыз булып, матур итеп үсеп килгән генә вакытта каһәр төшкән сугыш башланып китә. Шул сугыш безнең әниебезнең дә тормышын астын өскә әйләндерә шул инде. Беренче көннәрдә үк әтисе сугышка алына, озакта үтми үлгән дигән хәбәре дә килә. Ниләр генә күрми ул чыр балалары: ачлык, ялангачлык, йокысыз төннәр. Әйтеп, аңлатып бетереп булмый. 12 яшемдә Маматыштан бер капчык борчак өстерәп кайтканын, кайтып җиткәндә аягында чабатасы да булмый, кар суларында ялан аяк кайтып кирдек дип, күз яшьләре белән искә ала ул көннәрне. Шуңа күрә әниебез бүгенге көннең рәхәтенә исләре китә. Һәр капкан ризыгын бисмилласын әйтеп, Аллаһыга мең рәхмәтләрен әйтеп каба да инде. Тагын бик күп авырлыклар күреп, сынаулар үтәргә туры килгән аңа. 5 ел буе урын өстендә булган ирен тәрбияләп, соңгы юлга озата. Аннан иң авыры бәгырне телгән кайгы. Олы улында җирләргә насип була аңа. Тик шулай да ул нык кала. Аллаһы Тәгалә биргән гомеренә шөкер кылып, алга таба яшәвен дәвам итә. Бүгенге көндә ул кеше улы тәрбиясендә. Килене, ыныклары, ыныкчыклары әби дип өзелеп торалар. 90 яшы тулса да, әни әле бик күп китаплар укый. Газета, журналлар белән һәр даим танышып бара. Хәтерем бутала инде дия, 5 вакыт намазын да калдырмый ул. Әни, нинди генә рәхмәтләр әйтсәк тә, сиңа бик аз булыр. Син булганга өебез ямлы, ашыбыз тәмле. Тагын бик күп еллар синең хәер дугаңда яшәсәк иде әле. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, балаларыңның күңел җылысын тыеп, бәхетле гомер кичерүеңне телибез. Иң изге теләкләр белән улың Сагыйдулла, киленең, ыныкчыкларың. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына.
бәхет үшін жерге туғаныбыз, гүлге көмер үшін тұрмышына. Яқты дүнияларға бір туғаш, ешерге еді туйған үшін. Яқты дүниялардан кім туйған, ешет Құдай ізлер толған үшін. Барыр юлыбыз yoqты булсын, бітмәсін дүния мәшәқәті. Исән сау болғанда туғаннар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Яқты дүнияларға бір туғаш, яшәргә иде туйған үшін. Яқты дүниялардан кім туйған, яшет Құдай ізлер толған үшін. Яқты дүнияларға бір туғаш, яшәргә иде туйған үшін. Яқты дүниялардан кім туйған, яшет Құдай ізлер толған үшін. Яқты дүниялардан кім туйған, яшет Құдай ізлер толған үшін. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Байлар сабасында яшәүче Гатауллина Вәзилә Ислам кызына бүген 70 яшь тулды. Кадерле әниебез, сине зур юбилеең белән котлыйбыз. Алдагы елларда да бәхетләргә күмелеп, балалар игелеге күреп, оныкларга куанып яшәргә насип булса иде. Күргән авырлыклар артта калып, күңел тынычлыгында ныклы сәламәтлеккә ия булып, әле озак еллар без балаларыңа терәк һәм кирәк булып гомер итәргә язсын. Әниебезнең яшьлек еллары Яңа Мишән авылында уза. Әтиебез Мулланур белән гаилә корып, Шулпыш авылында яши башлыйлар. Без 5 балага гомер бүләк итәләр. Безгә биргән ныклы тәрбиягез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Һәрберебезгә югары уку йортында белем алу мөмкинчелеге тудырдыгыз. Бүгенгесе көндә үз юлларыбызны табып, яраткан эш урыннарыбызда халыкка хезмәт итәбез. 2 улың Казан шәһәрендә тормыш корды. Калганнар туган ягыбыз байлар сабасында тернәкләнеп калды. Безнең ирешкән уңышлар, алар бар да сезнең тырышлык, тәрбия җимешләре. 13 ел элек сез байлар сабасына яшәргә күчендегез. Район үзәгендә, балалар янәшәсендә безгә терәк булып, тигезлегегез белән яшисе дә яшисе иде. Ләкин бу дөньяда бар да без теләгәнчә түгел шул. Сезгә әтиебез белән гомер көзен тигезлектә каршы алу насип булмады. Әниебез, син тормышта пар канатыңны, без балалар кадерле әтиебезне мәңгелек соңгы юлга озатырга мәҗбүр булдык. Ялгызлык ачысын татымасын дип, бер генә көндә сине үзеңне генә кундырмыйбыз. Булган борчу мәшәкатьләр артта калсын иде. Туасы таңнар саулык, күңел һәм җан тынычлыгы алып килсен. Без балаларыңның игелеген күреп, оныклар сөеп, төп нигезебезнең җылысын саклап, безне каршы алып, озатып калып, әле озак еллар яшәргә язсын сиңа. Өебезнең һәм тормышыбызның зур яме бит син безнең кадерлебез. Әниебез, без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Һәр көнне безгә багышлап укыган дугаларың яшәргә көч бирә.
Тормышта дөрес юлдан атларга ярдәм итә. Ничә генә яшьтә булсак та, без синең киңәшләреңә мохтаҗ. Әле озак еллар акыллы фикерләрең белән безгә ярдәм итеп торырга насип итсен иде Ходай. Рәхмәт әлиебез, бердән-беребез безгә гомер биргәнең өчен. Бар дөньябызны мәхәббәткә, сөю, назга күмгән өчен. Озак еллар буе әйтсәк иде, аш ишегең әлиебез, без кайттык. Мең караңгы көнне балкыта бит. Әнкәй синең йөзеңдәге бер шатлык. Иң изге теләкләр белән яратып һәм хөрмәт итеп, байлар сабасында яшәүче кызың Кәүсәрия һәм кияүең Рифат Вәлиәхмәтовлар гаиләсе. Бу теләкләргә улларың һәм киленнәрең Мөхәммәднур Нәзилә, Айнур Наҗия, Алнур Фирүзә, Илнур Ләйсән һәм оныкларың Кәримә Камил, Зәмир, Әмир, Алисә, Айзат та кушыла. Яшәргә, тормыш кадерен белеп, килгән авырлыкларны да үткәрә белдең көлеп. Шәштәлегем насыйп асанда югала бөтен хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Шәштәлегем насыйп асанда югала бөтен хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Яшәдең гел безнең өчен, уйларыңда гел бала. Синең кебек мәрхәмәтле булса иде һәр ана. Шәштәлегә насыйп асанда югала бөтен хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Әнкәйләр кызны искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыра торсыз, күчтәгә җибәрсәгез дә артык булмас. Һәр вакытта янәшәдә яшәсәң иде шулай. Озын гомер бирсә иде бүләккә сиңа Ходай. Шәштәлеге насыйп асанда югала бөтен хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Шәштәлеге насыйп асанда югала бөтен хәсрәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Барысы өчен әнкәй сиңа мең рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Безгә хатлар языгыз, якын кешеләрегезне бергәләп котлыйк.